Фитра садака ул һәрбер мөселман кешенең мискиннәргә чыгара торган матди ризык белән бирелә торган ярдәме. Үзәк мәчеткә махсус тартма куелган фитра садакасын тапшыручы кешеләр шунда акчаларын салалар. Кимендә ул 100 сум дип билгеләнде быел. Инде кеше булдыра ала икән, күбрәк тә салырга мөмкин. Шуннан соң шушы тупланган акчага без ризык продуктлар сатып алып, он, кара бодай, дөге, май, чәй һәм башка төрле ризыклар җыеп, пакетлар туплыйбыз да шушы пакетларны кешеләрнең адреслары буенча таратабыз. Быел безнең 900 пакет тупланды. Assalamu alaikum. Мәчеттән фитр таратабыз. Assalamu alaikum. Без мәчеттән фитр садакасын таратабыз. اللهم صل وسلم اللهم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط Бәйрәмнәр белән бу фитр садакасы мәчеттән. Allah'ın rahmeti olsun. Bu fitr sadakasını taratırga gerek. Bu bek izgi iş. İlgeriden ök gelgen babaylar zamanından bunu taratıp bir üşülerge bütününüzge de aziz soğuplarım bilsin Rabbim Allah'ayım bir üşülerge Rabbim bütünüzüne de hayırlı isenlik soğuluk bilsin. İki dünya vakit saadetin nasip etsin ilham Rabbim Allah. Tutkan urazalarınız kabul bulsun. Tilegen tileklerinizge erişiniz. Amin. Mustafa, assalamu alaikum. Aleykümselam. Fitr sadakası мәчеттән. Sizge Allah'ın rahmeti olsun. Келесі бәйрәмнәр белән. Rahmet bir zor etip tutkan rozalarımız kabul olsun. Sizdekiler de bizdekiler de. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz vaqtında xurma белән яисә бодай белән һәм башка төрле ашамлык ризык белән мискиннәргә фитра садакасын чыгара торган булган. Хәтта бәйрәм көнендә, гаит көнендә шушы мискин, фәкыйрләр, авыр хәлдә яшәүче кешеләр дә бәйрәм итә алсыннар өчен, шушы ураза бәйрәменең рухын сизсеннәр өчен, хис итсеннәр өчен шушы фитра садакасы безнең таратыла.